әтисенә охшаган кыз бәхетле булыр дип сыйфам. Бу гаиләдә әтисенең җырлы юлын кызы дәвам итә. Икесенең дә моңлы тавышлары тамашачы күңеленә хуш килә. Һәм алар бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Битлекләр салынды. Бездә бүген кунакта әтиле кызлы, җырлы, моңлы гаилә. Татарстанның атказанган артисты Айдар Габдинов һәм популяр җырчыбыз Айсылу Габдинова. Хәерле көн. Хәерле көн. Без инде әти кешедән башлап җибәрәбез. Хөрмәт, ихтирам бездә һәр вакыт беренче урында. Айдар әфәнде, бала чакта сез чит ил дипломаты булу турында хыяллангансыз икән. Чит ил дипломаты авыл малае өчен чиктән тыш хыял. Космонавт булу кебек. Әйе, бу ни белән бәйле иде? Сәяхәт итү беләнме? Әллә инде чыннан да иптәшләрегез белән уртак телне җиңелдән таба идегезме? Бик кызыклы сорау һәм сезнең шундый хәбәрдар булуыгыз да бик кызыклы. Чыннан да дипломат булырга дигән теләк миндә яшь вакытта ук бер калын дөресрәге ике калын китап килеп эләкте миңа. Джеймс Олриджның дипломат дигән китабы. Мен инде бу китапны укып чыгалуыма үзем дә шикләнә идем, иң башта кулыма алганда. Алар калын китаплар, мин әле вакытны яшь малай идем. Әмма ләкин укый башлаган сайын миңа бу китап кызыклырак була башлады. Ни өчен кызыклырак? Ни өчен дигәндә бер дипломатның язмышы турында бара иде бу. Бәян ителгән. Һәм ул дөньяның төрле почмакларында, төрле илләрдә үзенең эше буенча йөри иде инде. Күбрәк Иранда, Техран шәһәрендә. Ә мин үзем бәләкәй чактан шулай ук географияны ярата идем. Географияны яраткач, мин бу язмаларның кайда барганнарын һәр вакытта белеп бара идем, күз алдына китереп бара идем. Мин әле яшь кенә вакытта сузылып ятып, идәнгә картаны җәеп ятып, ул картага сәгатьләр буена карап яратырга яратадыр. Кайда нинди диңгез, кайда нинди култык, кая нинди ил, бу илнең башкаласы нәрсә? Бар дөньяны өйрәнеп. Кайда салкын, кайда иссе, кайда таулар, кайда матур үзәннәр икән карап ята идем. Шулар барсы да дип уйлыйм инде мин хәзерге акылым белән булар бер-берсенә шулай кушылып. Мин шу хәтле бу романтикага бирелеп, һәм тагын берсе мин сәяхәт итәргә ярата идем әлбәттә. Карта карарга яраткан кеше ул әлбәттә сәяхәт итәргә ярата. Сәяхәтләрегез кая кадәр барып җитте? Сәяхәтләр минем ул вакытны үзебезнең авыл тирәсендәге таулардан әллә ни ерак китәрмидер инде. Бик кызыклы тарих әлбәттә Айдар әфәнде. Сөйләсәм күп инде моны, бик озак сөйләргә була. Минем язмышым бит инде тарих. Айсылуның да бит бала чакта укыган китаплары, фильмнары бар. Мисал өчен Форест Гамп аның фильмын яратып караган Айсылу. Әйе. Әлеге фильмда төп каһарман Форест. Ул яшьлектә каршылыклардан качарга мәҗбүр. Ә инде урта яшьләрдә каршылыкларны каршы алырга өйрәнә, тәҗрибә туплаган сайын ул әлеге каршылыкларны куып җибәрә. Форест Гамп һәм бүгенге Айсылу Габдинова уртаклыклар кайда да монда? Аермалар кайда? Шуннан да бу фильмны без инде бергә карый идек бит. Мин бәләкәй чакта диванга ятып, шул фильмны без бик карарга ярата идек. Гаилә фильмы була инде. Гаилә фильмы, Том Хэнксны да бик яратабыз, Изгой фильмында. Инде үземә килгәндә, миңа бер кашанда бер нәрсә бик җиңел генә бирелде дип әйтә алмыйм. Бала чак бит әле ул гаҗәп кызык шөгыльләргә, хатирәләргә дә бай. Айдар абыйның күпләр яшьлегендә караты белән шөгыльләнгәнне белмиләрдер. Караты шөгыле ул инде менә дигән сугыш төре, төрле вакытта ярдәмгә килә ала. Менә бүгенге көндә Айдар әфәнде, караты сугыш төре буларак сезгә еш ярдәмгә киләме? Билбавыгыз нинди төстә? Сер булмаса ул кайда саклана бүгенге көндә? Русча итеп әйтмәшләр, это было давно, и не правда. Караты белән шөгыльләнеп алдым, мин алай үземнең каратистка санаганым юк инде. Әмма ләкин ул караты белән шөгыльләнде дигән хәбәр ул минем хәзерге тормыш иптәшем Зилә белән танышу белән бәйле. Болай караты белән мин шөгыльләнеп армиядан кайткачтан.
Армиядан кайткач, университетта укыган жылларда карате секциясына кирген идим. Шул гына. Булай сугышуларга, өзүңүздүн саклауга келгенде, Безнең тарихчиста. безнең тарихчиста алай Дигәй. Бездә безнең белән бик нык тырышып йөргән бер җегет бар иде, карате белән. Нык бөтен бездә тырыша иде, карате тырышмыйча булмый. Бар күңелен биреп шөгыльләнә. Ул инде бөтен күңелен генә түгел, бөтен булмышын каратега багышлаган. Һәм шул бер кызык йөридер бездә. Университетта анда бит инде тирә-якта тулай торакларда яшьләр, яшьләр арасында төрле хәлләр була бит инде. Хәзер моны урамда очратканнар да нәрсәдер кыйнарга уйлаганнар. Каратеда да йөргән белгәчен. Каратесны кыйнарга уйнаган. Шуннан бу әйткәндә, туктагыз, мин әзрәк кенә әзерләнеп алыйм. Стойкага басып алыйм дип. Бу стойкаларга басканчы моны уже кыйнап киткәннәр инде. Менә шушы була карате. Менә сиңа мәзәк тормышта. Айсылу. Карате дидек тә балачакта синең дә хыялларың гаҗәп киң булган. Әти-әниең дөнья күләм танылган пианинода уйнаучы иттереп күрергә теләгән. Ә син пианино артында гына шикләнеп калмыйча үзеңне опера җырчысы итеп күргәнсең. Әле хыялың Павароттиның барлык алгарышларын кабатлауда бугай. Аның биографиясе белән чөнки бик кызыксынасың. Аның һәрбер тормыш юлының бурылышларын беләсең. Лучано Паваротти һәм Айсылу опера дөньясы бер-берсенә ничек тыгыз бәйләнгән бүгенге көндә? Бәлки чакта мин шуннан да бик күп җирләрдә шөгыльләндем. Музыка мәктәбе, беренче музыка мәктәбен тәмамладым. Пианист булдым. Театр студиясына йөридем, вокал белән шөгыльләндем, хореография белән шөгыльләндем. Әти-әниләргә рәхмәт, мин шуннан да бик төрле яклардан үземне ашырга миңа мөмкинлек бар иде. Шулай да син аларның хыялларын тормышка ашырып, пианинода уйнаучы булдың. Күпмедер дәрәҗәдә. Күпмедер дәрәҗәдә, хәзер Бу менә яхшы. мин укытучы да әле, укытучы вокал укытканда да миңа ул әлбәттә үземә вокал белән шөгыльләнгәндә дә пианинода уйнау миңа бик булыша үземә. Чөнки мин җырчы гына түгел, мин музыкант да әле. 70 төрле һөнәрдә комачауламый инде ул мөгаллим кешегә. Әйе. Мин сагынып киләм сине, ашкына сиңа җаным. Мин сагынып киләм сине, ашкына сиңа җаным. Сагышлардан сарыларга, сабыша язган җагым. Сагышлардан сарыларга, сабыша язган җагым. Сагынам синең күзләрне, сагынам карашыңны. Эй, сагынам синең күзләрне, сагынам карашыңны. Сизеп торам кыла җәеп, кочаклап аласыңны. Сизеп торам кыла җәеп, кочаклап аласыңны. Бәлки чакта мин үземне опера җырчысы итеп күрмәйдем. Мин үземне эстрада җырчысы итеп күбрәк күрә идем. Ләкин инде үсә баргач мин бер культура каналында юлыктым Анна Нетребконың концертына. Һәм мин бик гаҗәпләнгәнем, чөнки ул менә опера җырчылары алар бит гадәттә зур гәүдәле, менә булай итеп басып кына җырлыйлар, ләкин ул үзе дә бик шибәр, бик кызыклы. Мин әйттем үземә, минем опера җырчысы буласым килә дип аны күргәч. Һәм инде менә күпмедер вакыт үткәч, Инстаграмда мин аның белән танышып, аралашып та киттем. Һәм ул миңа 190 кешегә язылган ул, һәм аларның берсе мин. Афәрин. Айдар әфәнде, Неаполитан җырларын яратып җырлыйсыз икән. Гаҗәп кызык бу минем өчен. Неаполитан җырлары татар җырыннан нәрсә белән аермалы? Аларда нинди үзгә
bir яңалык ята. Менә сез итальяннар дидегез, Неаполитан җырының үзенчәлеге дә шуңарда, ул итальян фольклоры белән аның уртаклыгы юк. Ул фольклор җырлар түгелләр алар. Шулаймы? Алар халык җырлары түгелләр. Менә яңалыклар ачыла безгә. Нишләптер безнең халык арасында Неаполитан җырлары, алар итальян халык җырлары. Әйе. Ләкин алар Неаполитан, шуңардан да Неаполитан, ул Неаполь шәһәре янында туган. Һәм аның үзенә күрә бер стиле бар. Бездәге крешен фольклоры сыманрак бер династиямы бу, Ул юкмы? фольклор белән беренчек тә бәйле түгел. Алар һәрберсе дә автор җырлары. Неаполь шәһәре тирәсендә туган. Неаполь шәһәре аның үзенчәлеге шунда икән, ул бөтен итальян теленнән үзгәрәк булып тора. Ул үзенчә. Һәм аларның җырлары да икенчерәк. Менә шушы җырлар фольклор, бөтен нәрсә әлбәттә фольклордан чыккандыр инде ул, шулай дип әйтәм. Менә бу Неаполитан җырлары, алар заманында менә шушындагы авторлар тарафыннан уйлап чыгарылып, соңыннан опера җырчыларының репертуарына кереп, әйтик, мәшһүр Карузо башлаучы бер моннан 200 елдан артык буламы инде. Дахи кеше. Дахи җырчы. Шулай итеп, ул ничектер популярлык алып, опера җырчыларының репертуарына кереп китә. Һәм алар аерылып торалар шунысы белән, үзләренең мелодикалы булуы белән. Шундый тәмле иттереп сөйлисез. Бер кичкенә генә кисәгендә башкарып китсәгез диде безнең тамашачыларыбыз өчен. Иң яратканнарын берсе о сөйләмие. Que bella cosa una giornata e sole, Maria serena dopo una tempesta, per l'aria fresca pareggia una festa. Che bella cosa una giornata e sole, mana tu sole, che bella è, o sole mio, sta in fronte a te, o sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te. Әфәри, монда кул чапмыйсы мөмкин түгел. Минем инде торып, хәтта сезгә менә кул бирәсем килә, ләкин ярамый әлегә. Шундый режим. Әфәрин, Айдар абый, әфәрин, искиткеч. Айсылу, синең тормыш юлыңда иң зур рольне, иң зур борылышны Илфак Шихапов шәхси ясады. Ул синең турыда булай ди. Супер талант. Минем кулыма менә дигән инструмент килеп эләкте. Бу тылсымлы инструмент. Бу гаджет. Мин әле аның белән ничек кулланып бетерәсен дә белмим. Һәм синең белән телевидение язмасында булганнан соң, сез аның белән янәшә утырасыз, танышасыз, ул синең турыда социаль челтәргә язып куя. Мин аны таптым. Шушы очрашудан соң синең музыка юнәлешең, музыка дөньяң ни дәрәҗәдә үзгәрде? Чыннан да мин аның белән эшли башлагач, үзен башкачарак стильдә тоеп карадым, башкачарак җырлап карадым. Һәм аның белән эшләгән вакытта мин әле ул җырларын бик аңлап бетермидем. Яздырган вакытта, хәзер инде менә 3 ел үткәч, мин аларга башкача карыйм һәм инде мин хәзер аларны башкача башкарыр идем. Алар теге философияга бай, шундый тирән мәгънәле җырлар. Һәм бу җырларны башкарыр өчен ниндидер тормыш тәҗрибәсе кирәктер. Син әле ул вакытта бераз яшьрәк идең. Бераз гына яшь үтү кирәк булган. Хәзер менә син аны аңлап алдың. Шулай, әйе, мин дә шулай дип. Алабута җыры Илфак Шихапов җитәкчелегендә эшләгәндә иң төп хитың булган. Аны хәтта Россия радиоларында да яңгыратканнар. Ленинградның эпатажлы төркем, эпатажлы җырлабутыны һәм аны татар телендә тәрҗемә иттереп бар Россиягә яңгыраткан кыз. Синнән инде журналистлар интервью алу
рәттән барган, синең яннан китмәгәннәр, син супер-пупер популяр. Шундай шыр булып алды минем тормышымда да. Шуннан да менә Ленинградның Лабутены дигән җыры чыккач, мин аны бер дә ошатмаган идем, минем өчен ул теге Гадәти, көндәлек, бер көндә онытыла торган. Әйе, һәм инде Данил Сафаров дигән кеше текст язып биргәч, Танылган журналист. Танылган журналист. Менә шундый җыр бар бит әле, Лабутен дигән. Әйдә җырлап кара әле татарча дип әйткән иде. Мин әйтәм, юк инде, бу нәрсә инде бу, мин моны җырлыйсым килми дип иң башта мин шулайрак караган идем, ләкин инде барыбер записка барырга кирәк иде, башка җыр яздырырга. Һәм инде за одного дубля гына мин аны җырлап чыктым. Шундый тавыш чыгарасын белсәм, әлбәттә әзерләнебрәк барыр идем, күбрәк тыңлап бу Шунда җырны. чыгаргандадыр ул бәлки тавышны. Мин аны теге записта да Ленинградны тыңлыйм, ничек микән мелодиясы дип, аннары үзем җырлыйм, шулайрак кына булды. Һәм инде менә аны интернетка чыгаргач, ул чыннан да бер дә көтелмәгәндә русча әйтмешли взрыв. Шортлау Әйе. интернет челтәрендә шортлау тудырды. Әйе, рус телеканалларыннан да шалтыраталар иде, ничегрәк интервьюлар алалар иде. Бер дә көтелмәгәндә булды бу хәл минем өчен. Һәм мин бу җырны инде Волга группасы белән дә җырладым. Алар уйнаган, мин җырлаган. Бик кызыклы минем өчен тәҗрибә булды бу. Бүләк булды минем өчен. Син бит әле анда үзеңнән опера ноталарда кертеп җибәреп, әлеге гади генә бер көнлек җырны тарихта калдырттың. Ничегрәк булды бу хәл? Син аны үзең үстәдеңме? Һәм мөмкин булса, шушы кушымта өлешен безнең тамашачылар өчен дә башкарып китә алмассыңмы? Бер куплетын башкарып карыйм алайса, искә төшереп. Дәштә мине Рәбига, безнең милли музейга, искелекне карарган булмасак та фанат, мин әйттем күрүгә, гөл чәчәкне күрүгә, сезнең бу күргәзмәдә мин иң төп экспонат. Алабутаны ак, өстемин алда утап, алабутаны ак, өстемин алда утап, алабутаны ак, өстемин алда утап, алабутаны ак, өстемин алда утап. Афәрин айсы. Хәзерге көндә бик актуаль җыр. Хәзер алабута. Алабута бик күп үсә. Рәхмәт, рәхмәт Айсылу. Әле күптән түгел генә Айдар әфәнде филармония концертлар залында 50 яшьлек юбилейгызга багышланган зур юбилей концерты узган. Әле ничек кенә узган, гөрләтеп уздыргансыз. Башкалар бу бит Кремль концертлар сараенда уздырылган концерт. Менә бит Айдар, шын концертның нинди булганын син күрсәттең. Менә шушындый булырга тиеш ул шын концерт дип сезне мактаганнар, сезне күтәргәннәр һәм бик лаеклы рәвештә. Ләкин бит бу концертка бер атна кала 39-40 температура белән ятакта яткансыз, тора алмыйча хәтта, һәм бик борчылгансыз инде. Концерт узармы, юкмы, ләкин ул узган. Сез батырлык кылгансыз. Барысы да тере тавышка. Ничек мондый батырлыкка ирешә алдыгыз шулайда? Иҗат дөньясында чын батырлык. Әйе, шулай булды. Ул бик көтеп алынган концерт булды. Нишен дигәндә бу концерт булырга тиеш иде инде көз көне үк. Әмма ләкин Худайның рәхмәте белән ул 3 мартта булды барыбер. Инде Худайдан сорадым дигәндәй. Барысы да уңышлы булып кына, исән-сау булып кына булса ярар иде дип. Әлбәттә, Худайга ышанабыз һәр вакытта да. Хәзер тагын да ышанычым артты. Тагын да ныграк тирәнәйде дигәндәй, менә әйтеп кара, халыкчан гына әйтеп әйткәндә Худай юк дип, шуннан да Худайдан сорадым һәм Худай бу эштә миңа сабырлык һәм булдыклык бирде. Нишен дигәндә, шуннан да бу концерт башланыр булыр алдыннан гына мин ширләп киттем. Авырып киттем. Бөтен эш туктап калды. Нишен дигәндә, бөтен репетициялар неге фонограммага түгел, нигездә оркестрга бара, тере тавышка бара иде. Тере тавышка баргач, ничектер фонограммага неге
калдырып булмый. Ярар фонограмма куярмын әле дип әйтеп булмый. Шуңа күрә оркестр белән репетициялар туктап калдылар. Бөтен әзерлек эшләре, әле бит әле оркестр белән репетиция гына түгел, бик нык бу эшләрдә бөтенсендә үзең барыбер дә контрольдә тотарга тиешсең, үзеңнең концертың булгач. Сез мондайды шын күңелдән сорап, Аллаһ Тәгалә сезне терелтеп чыгарып җибәргән Менә концертыгызга. рәхмәт, сез мине дөрес юлга кайтардык. Чыннан да чын күңелдән сорап, ничектер менә шушылай ниндидер мөгъҗиза белән әйбәт килеп чыкты. Әле нәкъ сезнең кебек үрләрне сәхнәдә кызыгыз Айсылу да яулап килә. Бик нык зур рәхмәт әйтеп үтәсем килә. Тагын бер тапкыр ни өчен дигәндә, сиңа рәхәт, синең кызың бар дип миңа бик күпләр әйттеләр. Әлбәттә, мондай кыз булу үзе бер бәхет. Тәҗрибәле. Әфәрин Айсылу. Һәм бик күп әзерлек эшләрендә дә минем тормыш иптәшем Зилә ханым да ярдәм итеште. Сезне инде бүгенге тапшыруга барыгызны да җайлап, килеп, озатып җибәргән Зилә ханым турында да сөйләшеп китик әле. Сезнең тормышыгызда иң мөһим кеше. Бер серсез Айсылу. Әнигез бик оста ашарга пешерә икән. Үзенең Аның Инстаграмда блогы да бар үзенең. Менә шуны әйтмәкче, кайбер рецептлары белән әле үзенең язылучылары белән дә уртаклаша икән Инстаграм шилтәрендә. Син дә бит соңгы елларда актив кына эшләп килүче блогер. Тырышам. Якын араларда социаль шилтәрләрдә сезнең уртак кулинар тапшыруыгыз чыкмаячакмы? Тәкъдим итсәләр, без бик рәхәтләнеп моның турында уйлар идек, әлбәттә. Нәрсәләр пешерәсез гадәттә бәйрәмдә, гаиләдә? Бәлеш, Бәлеш безнең гаиләдә бик алай популяр түгел. Без күбрәк кыстыбый, пәрәмәш, төрле ашлар, салатлар. Аңа килсә, соңгы 1-2 ел эчендә шундый нәрсәләр пешерә башлады. Мин элек аларны күреп тә белмәгән әйберләр пешерә башлады. Блог алып баргач үзенә дә кызык бит инде, төрле рецептлар эзләп, үзе ясап карап, шуларны безнең сәяхәт. Безгә дә рәхәт блог алып бара башлагач. Айдар абый әйтә, мин Зиләнең пешергән барлык ризыкларын да яратам. Иң тәмле ризыклар Айдар Габдинов өчен ул нәкъ менә тормыш иптәше Зилә ханым пешергән ризыклар икән. Үзегезнең кулинар сәләтләрегезне күрсәтеп караганыгыз булдымы аш-су бүлмәсендә? Сер итеп кенә әйткәндә булды. Әмма ләкин мин аны кешегә күрсәтеп түгел, үземә үзем күрсәтеп карадым. Бәләкәй чаклардан алып, безнең авыл баласына бит ниндидер торт кебек нәрсәләр җитешеп бетмидер. Бал җитми, баллы әйберләр җитешеп бетмидер. Һәм бу проблеманы мин үзем хәл итәргә маташып карадым. Барыбер кулинарияга бәйле бит инде. Ниндидер журналларда менә шу торт пешерүгә өйрәтелгән ничек нәрсәгә өйрәтә? Менә камыр, менә шикәр, менә он, менә күкәй, менә тагын нәрсәләр шуларны кушалар икән, үзем укыдым да. Һәм әтиәниләр өйдә юк вакытта бөтенсендә табып, кайда он, кайда нәрсә икән барсында табып, бик күп булгатып шулар белән маташып караган чакларым булды. Ул минем беренче кулинар адымнарым инде. Шуннан соң җайлап кына инде төрле ашлар пешерергә, ашлар шулай өйрәтелгән анда. Элек бит инде традицион гына итеп аш пешерәләр. Әтиәниләр көне-төне эштә дигәндәй. Өйдә дә тормыйлар. Ашларны гадәттәгечә генә түгел, бәрәңге, ит, суган гына түгел, башкачарак төрле яшелчәләр кушып. Әмма ләкин төрле чаклар бар, ул теге кулинар чакларында менә шуны пешереп бетергәч, беркемгә күрсәтмичә генә чыгарып төккән чакларда. Хәтта Буладыр. бу үзенә күрә бер кыюлык. Айсылуның кыюлыгы ул Яңа гасыр телеканалында инде менә ничә еллар кайнар хит парадын алып бара. Зур тәҗрибә Айсылу. Зур тәҗрибә. Зур Тур эфирда. Телевидение инде ул аерым дөнья. Ул сәхнәдән аерыла билгеле. Телевидение сиңа нәрсә бүләк итте? Ниндирәк мөһим дәресләр, киңәшләр аласың һәрбер төшерелү чорыннан? Тарихында сөйләп китәсем килә, минем телевидениегә килгән. Мин иң башта инде студент вакытта ук мин вокал укыта идем балаларга. Һәм инде мине вокал укытучысы булып белә торып чакырдылар «Поем и учим татарский язык» дигән проектка. Балаларга татар телен җырлар аша өйрәтү дәресләре иде инде ул, телевизион дәресләр. Һәм инде шуннан соң мине худсоветта күреп алып, яңа проект ачылырга тиеш иде «Кайнар хит» дигән, шунда кастингка чакырганнар иде. Мин үзем минем теге бик тәҗрибә юк иде, алып баручы буларак белемем дә юк иде. Мин бик куркып кына ярар инде чакыргач барам дип барган идем. Һәм инде мине чакырдылар алып барга. Бу минем өчен теге
Көтелмәгән хәл. Укуым да шунда булды, сразу алып баручыга белем алу да шунда булды. Һәм минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә, чыннан да бу минем өчен бик зур тәҗрибә, бик зур мәктәп. Камера алдында үзеңне тотырга, дөрес сөйләшергә, тавышны дөрес күрсәтергә, җырлау миңа ул яктан бик булышты. Син әле музыка өлкәсендә гаҗәп кызык сынаулар да эшлисең. Экспериментлар дип атыйбыз без аны. Әле беркем дә белмәгән Постой паровоз җырын фильмын бөтен кеше белә. Юрий Никулинның гитара тотып утырганы барлык халык белә. Син аны татарчага тәрҗемә иттереп башкаргансың. Аяны Илфак Шагапов тәрҗемә иткән иде. Илфак әфәнде белән бергә эшләгән ишегез. Бу башкарган җырны идем, бик күп тамашачы белмидер. Аның тарихы ниндирәк? Аның тарихы юк. Илфак Язылды абый да сүзләрен җырланды. язган иде, җырлады иде, мин җырладым. Бераз гына Тарихы юк. тамашачыларга тәкъдим итәргә теләмисеңме? Бер өлешен. Белмим, бер куплетын җырлап китсәк буладыр. Әйдәгез. Тукта, паровоз, көпчәкләр әйләнмәгез, кондуктор, син тормозларга бас. Әни янына мин кайтам соңгы тапкыр, башкача инде кайтып булмас. Әни янына мин кайтам соңгы тапкыр, башкача инде кайтып булмас. Әфәрин. Менә шундыйрак. Әфәрин. Әле мондый татарча версияны ишеткән юк иде. Җыр танылган, Илфак Шиһаповның кулы күренеп тора. Ул бик матур тәрҗемә ителгән һәм бик оста башкарыла синең тарафтан. Айдар әфәнде, музыка өлкәсендә сез дә еш барасызмы мондый экспериментларга дип әйтик? Яшьлектә булмадымы гитара тотып, сез бит инде классик җырчы, әле беләбез сезнең Өфе каласындагы беренче татар радиосы Шәрекътә алып баручы булганыгызны. Ниндирәк вакытлар булды бу? Сезне диктор иттереп күз алдына китерү дә хәзер кыен бит. Аны теге гитара тотып уйнау эксперимент дип санамасам инде. Мин армия хәтле гитарда уйныйдыр. Әгәр дә сер итеп кенә әйткәндә, аңа этәргеч булды минем ике туган абыем Рафаэль һәм мине бик нык гаҗәпләндергәне һәм илһамландырганы шул булды. Бездә Салават Юлаев һәйкәлен беләсез бит Уфада. Салават Юлаев һәйкәлендә Питачок дип йөртәләр, шу Питачокка яшьләр җыела башладылар. Менә бу 80 еллар ахырында һәм яшьләр шунда татарча, башкортча җырлый башладылар. Элек аңа хәтле андый нәрсә юк иде. Һәм шунда минем Рафаэль абыем әзрәк кенә гитарда уйныйдыр. Гитарда бит гадәттә урысча көйләр уйнар иде. Ул татарча көйләр уйный башлады. Һәм татарча көйләр гитарда уйнап, үз янына бик күп яшьләрне, аеруча кызларны җыядырган. Кызлар татарча гитарда уйнаган җегет янына бик нык җыелалар. Кызлар булганда күңелле һәрвакыт була. Әлбәттә күңелле. Кызлар арасында авторитет, популяр Малинов гитаралар. Шуңардан соң минем дә татарча көйләрне гитарда уйнап карыйсым килде. Һәм мин аңардан өйрәнә башладым. Беренче аккордларны ала башладым. Менә бу аккорд һәм җырларны анда һәрберсенең аккордларын шулай итеп кенә репертуар туплый башладым. Һәм үземә гитарда сатып алдым, хәтта армия хәтле. Һәм шулай итеп репертуарда минем күпмедер җырлар җыелып китте татарча шулай. Һәм теге туры килгән вакытта, шулай торакта, әлбәттә теге регена гитарны алып, азрак үзенчә кызлар янында суккан чаклар, җырлап утырган чаклар бар. Әмма ләкин армиядан кайтуга ул минем гитарны ниндидер сәбәп белән, мөгъҗиза белән ялгыш инде әлбәттә сындырып куйганнар, ватып куйганнар. Юньсезләр. Һәм шул килештереп калды ул гитара. Тагын миңа ничектер тәкъдим килде, мин аны үзем хәтерләп тә бетермим, менә каян ничек килде ул. Беренче татар радиосы ачылды Казанда. Татар телле радио, ул Шәрык радиосы. Ул вакытны Шәрык радиосы дип аталадыр, ел. Аны бер әрмән кешесе оештырган иде. Исеме дә бит әле, Шәрык. Исеме Шәрык дигәннәр. Русчада Шәрык, кстати. Анда русча, башкортча һәм татарча редакциялар бар иде. Интернационал радио. Мин татар редакциясында эшли башладым һәм бу эш мине үзенә тартты. Күрәм, мин бу эштә булдыра алам икәнне. Шулай итеп, мин Казанга күченгәнче
bu radioda işini taşlamadım, hem işini alıp bardım. Elbette bu meni şulay bek zor maktab berdi, bek zor ustalık berdi. Nişinigende tur efirde bara radyo. Tur efirde ешқана импровизация ясап, инде үзеңә теге бүтән нәрсәне дә кагазга гына язып бетереп булмый, кагаздан укып кына булмый. Без инде турдан тур сөйлибез. Җайларша белү дә мөһим эфирда. Зурдарис. Һәм эфирда эшләгәч инде бик күп информация да тупларга үзеңә эзләргә туры килде. Мине дилдән сиңа кайтып киләм, онытмаган икән сөенбикәм. Мине кемдер кочагына алды, танымый да торам син икән. Сине ташлап кая китим соң мин, шатлыкларым синдә газабым. Син минеге түгелдер дә бәлки, мин синеке ләкин казаным. Синең әтиеңнең рольләре бик күп инде. Айсылу. Син әле гаиләдә үрнәк апа. Ике менә дигән энең үсеп килә. Син алар янында ниндирәк булырга тырышасың? Алар да музыкага тартыламы? Чыннан да минем инекәшем Ильяс белән Мансур һәм безнең яшь Минем дә исемем Ильяс. беләм. Пәйгамбәр исеме бик матур исем. Матур исеме, Мансур да бик матур исем. Яшь аермабыз безнең әз түгел, 11 һәм 12 яшь аларның белән һәм инде минем әниләр күрәсең шундый принцип белән кулланганнар, сначала нянька, потом лялька дигән. Шуңа күрә мин инде. Аларны бергәләшеп үстердек. Минем өчен теге бала карау зур тәҗрибәсе булды, минем зур опыт булды. Энекәшләрем икесе дә музыкага, алар музыкальный икесе дә, ләкин инде үзләренең тормышларын музыка белән бәйләргә уйламыйлар. Ләкин минем Мансур дигән энекәшем, ул мин укыган музыка мәктәбен, баян факультетын тәмамлады. Шулай ук кызыл дипломга, бик сәләтле малай, бик күп конкурсларда җиңүләр яулады. Аның техникасы да бик шәп, тучысы гаҗәпләнә иде, ләкин инде аның күбрәк спортка тартылышы сизелә. Анда акча күбрәк булган көндә Белмим инде, төрлечә булырга мөмкин. Әле Айсылуның менә мисал өчен минем әйтәсем килгән иде. Татар кызы икәнен, Вахапов фестиваленең беренче лауреаты икәнен күпләр бәлки белеп тә бетермидер. Татар кызы бәйгесен җиңү, охо, безнеңчә, нинди дәрәҗәле ул. Анда кайсы яктан гына сынап карамыйлар татар кызын. Ул җиңеп чыккан. Вахапов фестивалендә беренче урын. Бу бит гаҗәп зур дәрәҗәләр Айсылу. Шушы конкурслардан соң, бәйгеләрдән соң Айсылу Габдинова башка шәхес булып чыгып киттеме? Үзеңә һәрбер бәйгедән син күңелеңә нәрсә алып барасың? Иң беренче тәҗрибә әлбәттә. Менә шул татар кызы инде мин мәктәптә укыган вакытта булган иде, ләкин анда нинди генә бәйгеләр юк иде инде син әйтеп киткәнчә. Хәтта тукмаш кисүдә бар Тукмаш иде. кисү, мин танышаным белән бераз гына. Әфәрин. Картина буенча сөйлә, анда төрле яклап үзеңне ачасың, камилләштерәсең, һәм инде бу минем өчен бик зур мәктәп булды. Вахапов фестивале һәм анда җиңү. Синең башланып китә Вахапов фонды белән эш дәврең. Билгеле ул бик озакка сузылмый, ләкин синең иҗатыңда матур эз калдырган бер чор булды. Син үзең ничек бәялисең бу вакытларны? Әлбәттә, һәрбер булган, эшләгән җир ул зур тәҗрибә. Монда да мин үземә төрле яктан үземне ачтым. Концертларда мин җырчы гына булмадым, әле алып баручы да булдым. Шуңа күрә миңа икеләтә нагрузка иде. Башкалар җырлап кына чыгып китсә, мин әле башыннан ахырына кадәр концертны алып барам. Син алтын бәясендә. Шулайдыр, 2 ел дәвамында мин эшләдем. Бик рәхмәтлемен, шуннан да бик кызыклы период булды минем өчен. Миңа сезгә соңыннан бер бирем сорау бирәсем килә. Айдар әфәнде, әгәр дә Айсылуга, кичкенә Айсылуга бүгеннән 3 җөмләле генә хат язсагыз,
Үзегезнең балагызны, яраткан кызыгызны беренче чиратта нәрсә турында кисәтер идегез? Бик катлаулы сорау. Дөнья бит ул Әлбәттә, эш сүзгә генә сыйып бетереп булмыйдыр нәрсә эшләргә икәнне. җөмлә. Әмма ләкин әгәр дә шулай дип әйтәсез икән, әйтик, кызым ихлас булды яри. И мөһиме. Ихлас, һәр эштә дә ихласлык күрсәтергә. Ә син Айсылу, мисал өчен кичкенә әниләреңгә киләчәктән хат язсаң, аларга ниндирәк 3 җөмләле генә кичкенә хат калдырыр идең? Бәлки үзләрен күп яктан ашырга киңәш итер идем. Бер өлкәдә генә шикләнеп калмаска, компьютерда әзрәк уйнарга һәм күбрәк китаплар укырга, спорт белән шөгыльләнергә киңәш итер Китап идем. укыган кешедә өмет бар. Рәхмәт сезгә бүген кунагыбыз булганыгыз өчен. Әле алга таба да шушындый матур очрашулар насыйп булсын. Ә без инде шушындый әтиле, кызлы, җырлы моңлы гаиләне күреп, тагын да сөенеп, шатланып яшик әле. Рәхмәт сезгә, шундый матур итеп алып бардыгыз, шундый безгә сорауларны бик матур итеп бирдегез. Сезгә җаваплар биреп утыру безгә дә бик рәхәт булды. Ай, рәхмәт. Әйе, Мин уңышлар үзем дә сезгә бик шат. ияз. Рәхмәт Айсылу, рәхмәт Айдар әфәнде. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Битлекләрне салдырдык. Серләрне калдырмадык. Киләсе очрашу. Киләсе битлекләрне. Ә бүгенгә сау булыгыз.